Мәхмүт Хәсәнов. Урман шаулый. Көлемсәр өеннән чыкканда, кояш баю ягына авышкан иде инде. Аның соңгы нурлары леспромхоз поселогын уратып алган нарат һәм чыршы башларыннан әкрен генә күзгә күренеп искә таба шуышалар да, ахыр чиктә бөтенләй югалалар. Браздан инде урман тоташ бер пәрдә белән каплангандай моңаеп, иңгер-меңгер эчендә кала. Көлемсәр баскыч төбенә чыккач, тирә-яктагы тынлыкка колак салып тыңлап торды. Гөрләп торган леспромхоз поселогында мондый тынлык сирәк булгангамы, ул моңа игътибар итмичә кала алмады. Нинди тынлык. Хәтта урман да үзенең гасырлар буена җыйналып килгән уйларына чумган кебек тынып калган. Бүген ул урман кырыйларын баскан зәңгәр су томан аша күгел җимләнеп, тагын да мәхәббәтрәк булып күренә иде. Урманның хуш исле дымлы һавасы күкрәкләргә бәреп керә, сулаган сайын сулыйсы килә, үзеннән үзе күңелдә илһам, ләззәтле тойгылар уята. Көлемсәр баскыч култыксасына таянган килеш байтак вакыт бер урында басып торды. Кичке урман һавасы аны гүя иркәли, шомлы тынлыгы белән сихерле иде. Караңгылык куйра барды. Урман өстеннән калкып торган чыршылар, наратлар ничектер яссыланып күренә башладылар. Бираздан агачлар үзләренең формаларын югалтып, караңгылык эчендә бөтенләй күмелеп калдылар. Урман артыннан әкрен генә тулган ай калыкты. Тезелеп киткән кыяларны хәтерләткән киртләш урман өсте кинәт яктырып китте. Ай тирә-якны тизрәк яктыртырга ашыккандай, һаман югарырак күтәрелә барды. Инде урман эчендәге ачыклыклар да, аланлыклар да сихри бер яктылыкка чумганнар иде. Көлемсәр баскычтан йөгереп төште дә ай яктырткан сукмак буйлап клубка таба атлады. Тирә-якка татлы сагыз исе аңкытып утырган, яңа стандарт өйләр арасыннан үтеп олы юлга борылуга, клуб янындагы бакчада вальс уйный башладылар. Бу таныш музыканы ишетү белән Көлемсәр үзенең юләр чаклары белән күзгә күз очрашкандай булды. Күңелен ниндидер татлы җылылык биләп алды. Бу җылылык дулкыны аның йөрәген ярсытып, дәртләндереп җибәрде. Көлемсәрнең йөзенә елмаюга якын мөлаемлык балкып чыкты. Ул аның зур кара күзләрен, килешле нечкә иреннәрен, кыскасы күктә калыккан ай җир өстеннән яктыртып җибәргән шикелле бөтен йөзе нурландырды. Көлемсәрне тирә-яктагы барлык нәрсә иркәли, ихтирам итә иде кебек. Хәтта сәхнәгә чыкканда гына кия торган ак шелтәр якалы ефәк күлмәк итәкләренең атлаган сайын җилфердәп тезләренә сарылуы да, яңа туфлинең җиңелчә генә кысуы да аны бары рәхәтләндерә, күңелен генә күтәрә иде. Көлемсәр үзе дә сизмәстән очып китәргә җыенгандай кулларын селтәп, нәни балалар кебек сикеренә йөгерә башлады. Әйтерсең, ул беренче тапкыр сөйгәне белән очрашырга ашыга иде. Кибет алдына җитәрәк ул йөгерүеннән кисәк туктады да, минем бу юләрлегемне кеше фәлән күрмәдеме икән дигәндәй як-ягына каранып алды һәм күңеленең ни өчен шулай ычынуына сәерсенеп, тукта, нәрсә булды соң әле миңа дип тә уйланып куйды. Көлемсәрнең күзләре стенага ябыштырылган афишага төште. Бүген кич леспромхоз клубында үзешчән сәнгать түгәрәгенең концерты булачак иде. Афишада эре хәрефләр белән Көлемсәрнең дә исем-фамилиясе язылган иде. Көлемсәр тукталып тормады, хәтта афишага күз төшерүен дә сиздермәскә тырышып, кызу атлап китеп барды. Соңгы көннәрдә Зарифка пристаньда аеруча еш булырга туры килә иде. Ник дисәң, леспромхоз яңа көзге-кышкы сезон алдында тора. Ә пристань янындагы түбәнге склад сал агызуга бәйләнгән производствоның төп участогы булып санала. Зариф куен ара урманы белән капланган текә яр кырыена баскан да, байып килүче кояш нурларын үзендә чагылдырып тыныч кына агып яткан камага карап тора. Биредән пристань гына түгел, елга аръягындагы күз күреме җитмәслек булып җәелгән болынлыклар да, кошлар сайравыннан яңгырап торган әрәмәлекләр дә уч төбендәге кебек күренәләр иде. Зарифка бу җирләрдә һәр көн диярлек булырга туры килсә дә, ул әле һаман да беренче тапкыр күргәндәге кебек табигатьнең матурлыгына сокланып туя алмый иде. Елга ягыннан исеп куйган җил аның дулкынланып торган кара чәчләрен тузгытты. Ул баш кагып кына чәчен рәтләде дә, погон эзләре беленеп торган гимнастеркасының изүен чишеп җибәрде. Сагыз исе катыш салкынча һава борынын кытыклады.
ачык изү аша үтеп, тәненә сырылды. Зарифның сирәк-мирәк кенә булып шәшелгән шадралы тут йөзендә хозурланудан туган җиңелчә генә елмаю чагылды. Калын иреннәре сизелер-сизелмәс кенә дерелдәп куйды. Ире тигез тешләре чагылып китте. Күз тирәләрендәге вак җирчыклары тагын да тирәнәебрәк күренделәр. Шәше төсле үк кара киң кашлары астында зәңгәрсу күзләр җемелдиләр. Мондый чакларда аның беренче карашка тупасрак булып тоелган киң якалы йөзе мөлаемланып, яктырып китә иде. Якында гына пароход кычкыртты. Ул да түгел, вак-ваклыклар белән капланган текә кыя артыннан үткен борыны белән су ярып килүче пароход күренде. Ул ярдагы пассажирларны сәламләгәндәй бер-ике сузып кычкыртты да пристаньга якынлаша башлады. Пароход артында ире-ире дулкынлар кала. Алар лашындай ак пароходтан ярагайган сайын сүнә барып, ярга таба тәгәриләр. Дулкыннарның кайберләре бая пароходны каплап торган текә кыя күләгәсенә дә барып җиткән. Кояш нурында кызгылт сары төскә кереп тәгәрәгән дулкыннар күләгәдә куе яшел төстәге җыерылган бәрхеткә охшап калганнар. Зур пароход Мәскәүдәндер дип уйлады Зариф һәм пароходның исемен белергә теләп, аның ак күбекләр уйнатып әйләнгән көпчәге өстендәге хәрефләрне караштырды. Пароход дебаркадер янына килеп туктау белән пристань җанланып китте. Берәүләр төште, алар урынына яңа пассажирлар утырды. Каршы алу, озату ыгы-зыгысы башланды. Ниһаять, кырмыска оясы кебек кайнаган пристань тынып калды. Пароход та шуны гына көткән кебек сузып бер кычкыртты да каманы уртала ярып югарыга менеп китте. Зариф аны борылмадан күмелгәнче күзләп торды да ярдан түбәнгә атылды. Ул пристань янына тукталмыйча туп-туры түбәнге склад конторасына китмәкче иде дә, леспромхоз директоры Бәдри ага чырап туктатты. Аның янында бер кулына чемодан тоткан, икенче беләгенә плащ салган таныш түгел бер егет тә бар иде. Менә Зариф, таныш бул дип сөйләп китте Бәдри ага. Иптәш, директор янындагы егетнең фамилиясын онытып та өлгергән иде булса кирәк. Тотлыгып калды. Иптәш безнең леспромхозга Киевтан Урман промышленности институтыннан килгән, диплом эше язарга. Бәдри аганың бу сүзләрендә үз леспромхозы өчен горурлануы сизелеп тора иде. Гүя ул, күрдеңме, безнең леспромхозга тәҗрибә уртаклашырга киләләр. Ә син леспромхоз инде ул дигән буласың. Юк, егетем, бер дә алай түгел дип әйтергә тели иде. Зариф исем фамилиясын әйтеп кулын сузды. Таныш булмаган егет тә чемоданын җиргә куеп Зарифка кул бирде. Нияз Галимов. Бәдри ага үзенең шулай вакытлы-вакытсыз түбән складка төшеп йөрүенә зарланган кешедәй сөйләнә башлады. Көз җиттеме шул шкиперлар белән талашудан бушап булмый билләһи. Шуны әйтәм әле. Телеграмма артыннан телеграмма яудырып, ялынып ялварып баржаласың. Анда да әле эшләп кинәндерәселәр түгел. Яртылаш тиягән килеш таярга чамалыйлар. Хәерсезләр. Сай, баржаны утырту куркынычы бар имеш. Бәдри ага шкипер белән әйтешүен дәвам иткәндәй, тавышын күтәрә төшеп өстәп куйды. Йоклама, күзеңне ачыбрак карап бар, берни дә булмас. Ничек? Җайладыгызмы соң, диде Зариф. Рәтләнде әнә. Ул зур баржа ягына күрсәтте. Анда бер-берсенә ялганган транспортерлар буенча штабельләр яныннан баржага таба фанерга дигән юан авыр кайын шүрәкләр агыла иде. Директор сүзен дәвам итеп өстәп куйды. Үзем төшеп яхшы иткәнмен әле. Менә иптәшне дә очраттым. Директор әледән-әле леспромхоз ягыннан килә торган юлга караштырып алгалы иде. Конторага шалтыраткан идем. Машина каядыр чыгып киткән. Кайту белән җибәрергә куштым. Хәзер килеп тә җитәр инде. Кунак егете текә ярларга, тез наратларга күз йөртеп алды да, "Еракмы соң?" дип сорап куйды. Леспромхоз поселогының күп булса 3-4 чакрым чамасы ераклыкта икәнен белгәч, "Бәлки, урман эшләтеп кенә атлый торырбыз" дигән тәкъдим кертте. "Әйберләр дә ауыр түгел, урманыгыз да бик матур күренә." "Аһа, урман дисең алайса." Директор кулларын угалап куйды. "Урман дигән әй. Менә монысы миңа шу ичмаса." "Дөрес. Кем? Нияз энем. Урманны сөяргә, яратырга кирәк." Алар басып торган баскычтан күтәрелеп килүче бер төркем кызлар күренде. Кызлар килеп җитәрәк үзләренә таныш булмаган егетне күреп, адымнарын әкренәйттеләр дә бер-берсенә сораулы караш таштадылар. Кызларга хас шуклык белән кычкырып исәнләшкәннән соң, араларыннан берсе Бәдри аганың бернинди улы юклыгын белсә дә, "Нәрсә, иптәш директор, әллә улыгыз кайттымы?" дип шаяртып сорап куйды. "Шулай шул, кызлар, улым кайтты.
Директор хәйләкәр генә күз кысып алды да, сүзен дәвам итеп: "Кече улым, моннан 2 ел элек олы улым кайткан иде. Әйеме, Зариф?" Алар кызларга ярып такта басма буйлап югарыга таба күтәрелә башладылар. Менүчеләрне озаткандай басмалар күңелле генә шыгырдап калалар иде. Бераз менгәч: "Ничек, кызлар, концертка барасызмы?" дип сорады директор. Аннары кунак егетенә таба борылды. "Менә Нияз, танышатыр, безнең леспромхоз кызлары. Кара син аларны. Бездәге кебек кызларны җылап эзләсәң дә таба алмассың." Кызларның берсе сүз кыстырып куйды: "Көндез шәм яндырып эзләсәң дә дин Бәдри абый." Бар да шаулашып көлешеп алдылар. Нияз бәйрәмчә киенгән кызларга карап алды. Алар кош астыннан гына өздереп карап, "Чибәр егет икәнсең" дигән сыман хәйләкәр генә елмаялар иде. Бәдри ага һаман кулларын селти-селти сөйләнә бирде. "Кунакларны каршы алу озатуга караганда күңеллерәк нәрсә, шулай бит, кызлар?" Бәдри аганың ирен кырыйларыннан да елмаю чагылып китте. Тик кызганычка каршы барлык кунаклар да бер төсле булмыйлар. Әйтик, тизрәк шулу ягын чамалыйлар. Директор бераз алгарак иелә төшеп баскычтан менеп килүчеләр арасыннан Зарифны эзләде. Бик тә әһәмиятле сүз әйтергә җыенгандай, тамагын кырып куйды, бераз тик торды, башкалар да тынып калды. Шуны гына көткән Бәдри ага ясалма җитдилек белән сүзен дәвам итте. "Шулай, моннан берничә ел элек бер егетне каршы алдым мин. Я, мин әйтәм, егеткәй, бөтенләйгә кайттыңмы дим?" "Әйе" ди бу. "Эш сагындырды, рәхәтләнеп туйганчы эшлисем килә" ди. "Безнең хезмәт фронтындагы җиңүләребезне хәтта дошманнар да танырга мәҗбүр булдылар" ди. "Шул биек эшкә катнашасым, үземнән лаеклы өлеш кертәсем килә" ди. "Шул теләк белән кайттым" ди. Бәдри ага борын астыннан гына елмаеп: "Әйе, андый хәл булган иде шул" дигән сыман башын түбән иеп, тигез генә атлаучы Зарифка карап алды. "Бик шәп, мин әйтәм, бик шәп. Синең елгылар күптән инде армиядан кайтып бетте дим. Көтә идем мин сине. Әллә мин әйтәм, бөтенләй кайтмаска иттем икән дип тә борчыла башлаган идем" дим. "Юк, Бәдри ага" ди бу. "Үзем теләп калган идем. Алай булса мин әйтәм, рәхим ит. Менә сиңа леспромхоз, теләсәң кем булып эшли бир. Теләсәң мин әйтәм, мастер итеп куям. Моторларны да яхшы беләсең, теләсәң шофер, тракторчы булып та эшли аласың. Безнең урман промышленностеннан бернинди профессия да артмый. Токарьлар да, слесарьлар да, электриклар да, механиклар да, болта осталары һәм столерлар да, хәтта паровоз йөртүче машинистлар да." Директорның сүзен раслап куйган кебек, якында гына паровоз гудогы яңгырады. Барысы да тавыш килгән якка борылдылар. Дулкынланып торган диңгезгә охшаган күгелҗем урман өстеннән ак болыт булып бетерелеп төтен күтәрелә иде. Күп тә үтми, озын-озын агачларны хлыст килеш тиягән тар тимер юл поезды күренде. "Бәдри, машинистлар да, кондукторлар да мин әйтәм кирәк. Кыскасы, безнең урман промышленности киң тармаклы, зур хуҗалык" дим. "Әгәр дә инде мин әйтәм, начальник фәлән булырга телисең икән, рәхим ит, берничә айга курска барып кайт та, бетте китте. Шулай тату гына сөйләшеп шушы тирәләргә җиткән идек инде, әй." Директор куен ара урманын кисеп туп-туры леспромхоз поселогына таба сузылган таш юлга ишарә ясады. "Минем, Бәдри ага" ди бу, "планнарым икенче төрлерәк иде шул" ди. "Дөресен әйтәм" ди, "күңелем ниндидер зуррак, әһәмиятлерәк эш тели" ди. "Менә сөйләшеп кара син аның белән." "Юк, юк, мин аның башка җиргә китүенә үпкәләмәгән дә булыр идем. Мәкалдә бит, кеше акылын ишет, үз акылың белән эш ит" ди. "Тик безнең эшне аның шулай юкка чыгаруына, шулай үз әйтмешли, ниндидер әһәмияткә ия булган эш итеп санавына, әлбәттә түзә алмадым. Ничек инде ул алай, мин әйтәм, кем энекәш дим." Кем бакчасына таш атылганын Зариф шундук шәйләп алды. Чынлап та ул чакны үзе дә сизмәстән кеше хәтерен калдырырлык сүз ычкындырып ташлаган иде шул. Аның бая директор искә алган сүзләре карт урманчыга шул кадәр нык тәэсир иткән иде. Аны тәмам чыгырыннан чыгарган иде. Зариф ялгышканын үзе дә сизеп алган иде, ләкин соң иде. Хәтерендә Бәдри ага үзеннән дә битәр урман өчен рәнҗеп, яңа 5 еллык планнарның урман промышленности алдында гаять зур һәм әһәмиятле бурычлар куюы турында, халык хуҗалыгы өчен агачның таш күмер, нефть, металл кебек үк кирәклеге хакында кызып-кызып сөйләп киткән иде. Әле хәзер дә шул вакыттагы сүзен дәвам иткән төсле теге егетне шелтәли иде директор. Әгәр дә ул егет тирә-ягына бераз гына күз салса да, андый сүзләрне сөйләмәгән булыр иде. "Я, әйтегез әле, безнең урман продукциясеннан тыш нинди генә промышленность эшли ала?" Җавап бер генә төрле промышленностьта эшли алмас иде. Безнең урман поездларны чаптыра,
пароходларны yüздерә, самолетларны очырта, җир астыннан таш күмер, рудалар чыгара, иң югары маркалы корычлар куя. Озын сүзнең кыскасы шул, колхозның иң гади арбасыннан алып мөгъҗизалы моңнар чыгаручы музыка кораллары патшасы скрипкага кадәр агачтан эшләнгән. Сез чынлап та урман патриоты икәнсез, диде Нияз, директорның сүзен бүлеп. Ник? Урманны шул кадәр яратугызга күрә әйтәм. Урманны яратмаска мөмкинме соң? Борын заманнардан бирле ул кешене туйдырган, һәр төрле куркыныч хәлләрдән саклаган. Урман дәва ул, сәламәтлек чыганагы. Күкрәгеңне тутырып сул әле бер урман һавасын ипигә ягып ашарлык бит, билләһи. Бөек рус галиме Менделеев әйткән: "Урман утырту илеңне дошманнан саклау шикелле үк изгеш, кешеләрнең урманга караты булган мөнәсәбәте буенча илнең культура дәрәҗәсен билгелиләр" дигән. Менә нәрсә ул урман. Директор бу сүзләрне шундый ягымлылык, шундый хис белән әйтте ки, кызлар да, Зариф та, Нияз да тын гына тыңлап барган җирләреннән каршыда калын стена булып калыккан урманга күтәрелеп карарга мәҗбүр булдылар. Шунда кызларның бер чоярагы әллә теге егетнең Зариф икәнлеген сизенеп, әллә булай гына кызыксынып: "Бәдри абый, сез әйткән егет урманда калдымы соң?" дип сорап куйды. Бәдри ага җай чыгуга сөенеп, тәртәне тиз генә икенче якка борып куйды. Барысы да бигрәк тә бер кырыендарак атлап килүче Ниязга ишетерлек итеп: "Урманга бер килгән кеше кире китә алмый ул", диде. Сөйләшә алар леспромхоз поселогына ничек кайтып җиткәннәрен сизми дә калдылар. Кызлар туп-туры клубка киттеләр. Бәдри ага Зарифның хәзер нишләргә җыенуы белән кызыксынды. "Урманга китәм", диде Зариф. "Ничек? Концертта булмыйсыңмы ни?" "Була алмам ахрысы. Көлемсәреңне дә тыңлый алмыйсың алайса. Башка вакытта. Эшләр бик тыгызланып китте әле. 308-нче делянканы иртәгә үк лесхоз кабул итеп алырга тиеш. Үкчәгә басып баралар бит. Делянканы кисеп китәргә дә өлгермибез. Анда инде яңа яшь урман утыртылган була. Ә делянкада әле берничә штабель чыгарылмаган агач бар. 2 трилевка тракторын шунда билгеләгән идем. Килү белән берсе туктаган, чокерлары тузган. Түбәнге склад мастерскойында да таба алмадым. Яңаны ясарга заказ биреп калдырган идем." Зарифның китәргә йолкынып торуын күргән директор сүз озайтмады. "Бар алайса", диде дә үзе кунак егете белән конторага таба борылды. Зариф: "Машина яки поезд туры килсә, бәлки әле кайтып та җитәрмен", дип механика мастерскойына таба атлады. Көлемсәр тойгыларыннан әле һаман да арына алмый иде. Гаҗәп хәл. Бүген ул үз исеменең игълан ителүен түземсезлек белән көтеп алды. Леспромхозның карт урманчысы, хәзер конторада төнге каравылда торучы Бикмуш бабай, скрипкада татар халкының борынгы көйләрен башкарганнан соң, конференция клуб мөдире ниһаять Көлемсәрнең исемен игълан итте. Халык кул чабарга кереште. Көлемсәр сәхнәгә чыкты. Кул чабулар тагын да көчәйде. Ул сәхнә уртасында торган артлы урындык янына җиткәч, тыйнак кына баш иде. Аның озын авыр тылымнары күкрәгенә шуып төштеләр. Көлемсәр аларны кул аркасы белән генә җилкәсенә этәреп куйды. Иптәшләренең шат, көләч йөзләрен күрү Көлемсәрне дәртләндереп җибәрде. Балкып торган сәхнәдә аның ак челтәр якасыннан кояшта тигез булып янган яңакларыннан ниндидер тынык нур сирпелгән. Ул Көлемсәрнең йөзен тагын да ачыграк итеп, матуррак итеп күрсәтә иде. Бөдрәләнеп торган чәч бөртекләре арасыннан тамып төшәргә торган чык тамчыларына охшап, кичкенә генә алкалары җемелдиләр. Шул арада гармунчы Тәмир Солтанов та урындыкка чыгып утырды. Киң җилкәле, тәбәнәгрәк буйлы, түгәрәк йөзле бу егетне леспромхозда бер генә дә белмәгән кеше юк. 9-10 яшеннән әтиянисез калып ятим үскәнлектән аңа укуын ташлап урманга эшкә йөрергә туры килде. Шул елларда ук инде ул кучер булып кул арасына керә башлады. Леспромхоз директоры Бәдри аны беренче тапкыр төнлә белән урманнан кайтып килгәндә очраткан иде. "Ничек соң, егет?" диде ул, зурлар кебек арбадан аякларын салындырып утырган Тәмиргә. "Төнлә белән йөрергә шүрәлеләрдән курыкмыйсыңмы?" Тәмир исә регенә: "Шүрәлеләр белән бала чаганы гына куркыталар", дип җавап кайтарды. Бәдри чын күңелдән рәхәтләнеп көлгән иде. Шуннан бирле директор аны үз малае кебек ярата башлады. Аның турында һаман кайгыртты. Ул аны укытырга да теләгән иде, тик Тәмир аяк терәп каршы торды. "Бераз эшлим әле", диде. Хәзер Тәмир үзе дә кеше ярдәменә мохтаҗ түгел инде. Тәмам егет булды. Алдынгы эшчеләрдән санала. Рәсеме почет тактасыннан төшми. Узган сезонда комсомолга керде.
Көлемсәр Тәмирнең чын гармончылар кебек тырыша-тырыша тезенә чуар кырама ябуын күреп, көлеп җибәрә язды. Әллә зурлар белән бик иртә аралашудан инде Тәмир вакыты белән үзен бераз эрерәк тотарга ярата иде. Конферансье Көлемсәр башкарачак номерны игълан итте. Татар халык көе Кара урман. Аның соңгы сүзләре көчле кул чабулар эчендә күмелеп калды. Бираздан шау-шу басыла төште. Шул вакыт арткы рәтләрдә хәрәкәт башланды. Эскәмияләр шыгырдап куйды. Көлемсәр артта басып торучылар арасыннан Бәдри аганың таныш түгел бер егет белән иелә халыкны йырып әкрен генә алга таба үтүен күрде. Бәдри аганың концертка килүе Көлемсәрнең күңелен тагын да күтәреп җибәрде. Алдагы рәтләрдә утырган егетләр аларга урын бирде. Бәдри ага кояшта уңган кепкасын салып, сирпәйгән чәчләрен рәтләде дә Көлемсәргә карап елмайды һәм күз кыскан сыман ияк кагып куйды. Хәзер инде янәсе башласаң да ярый. Шушы егет турында әйткәннәр икән дип уйлады Көлемсәр. Әле концерт башланыр алдыннан гына автокран белән вагоннарга агач төяп торучы Люба Синицына сәхнә артына йөгереп кереп, "Кызлар, менә дигән чибәр егет килде. Концерттан соң чур беренче булып аның белән үзем танцевать итәм" дип сикеренгәләп куйган иде. Тәмир сыздырып уйнап җибәрүгә зал тынып калды. Урамда буш прицебын шалтыратып узып киткән машинага да берәү дә игътибар итмәде. Моңлы, көчле аһәңле көй агыла башлады. Кар урманнарга кердем, сызылып таңнар атканда шул. Кар урманнарга кергәч, җыр халык белән шыгырым тулы бер күз алдан, ачык ишек һәм тәрәзәләр аша поселокның тынып калган урамнарына ташып чыкты. Айның көмеш урагы урман өстендә хәрәкәтсез калган. Әйтерсең, ул да бу җырны тыңлар өчен туктаган. Утлары сүндерелгән зал тәрәзәләреннән тышкы яктагы барлык нәрсә аерым ачык булып күренә иде. Әнә тәрәзәгә орынып яшь каен агачы үсеп утыра. Ул йомшак кына искән җилдән дә тәрәзәгә таба иелә. Әйтерсең лә аның да шаулап торган кара урман турындагы илһамлы җырны ишетәсе килә. Җыр тамашачыларның барлык хисләрен, тойгыларын яулап, һаман агыла да агыла. Яратам урманда кышлар сайравынлы, нарат шаулавын. Концерттан соң танцлар буласын белеп, яр җилкәнчек өйләргә таралмады. Шул арада кранчы Люба сәхнә артына йөгереп керде дә, Көлемсәрне кочаклап үпкәннән соң, шундый матур җырладың, менә инде искитәрлек булды" диде. Аннары чытлыкланып, "Хәзер мин кунак егете белән танцевать итәм" дип, иптәш кызлар алдында киемнәрен рәтли бераз бетерелде дә, кергәндәге кебек үк күз иярмәс тизлек белән сәхнә артыннан атылып чыгып та китте. Көлемсәр залга чыкканда, урындыклар җыештырылган, идән су бөркеп себерелгән иде. Беренче вальс яңгырады. Яшьләр бер кавым бии башларга кыймыйчарак тордылар. Ләкин бу тартыну озакка сузылмады. Менә уртага беренче парлар чыктылар һәм салмак кына хәрәкәтләр ясап, әйләнә дә башладылар. Әкренләп биючеләр белән бөтен зал тулды. Люба чыннан да теге үзе әйткән чибәр егет белән биим икән дип, Көлемсәр залны караштыра башлады. Ләкин биючеләр арасында ул Любаны да кунак егетен дә күрмәде. Көлемсәр җилкән кебек кабарып җилфердәгән тәрәзә пәрдәсен җыеп кыстырып куйды да, саф һава бөркеп торган ачык тәрәзә янында басып калды. Күктә ай йөзә. Тик ул хәзер шактый югары күтәрелгән, хәтта бераз кечерәйгән кебек күренә иде. Кемнеңдер искәрмәстән, "Мөмкинме?" дип дәшүеннән Көлемсәр сискәнеп китте. Аның янында кунак егете басып тора иде. "Рәхмәт", диде егет, Көлемсәрнең күзләренә карап. "Сезнең җырлавыгызның ничек тәэсир итүен аңлатырга мин сүзләр таба алмыйм. Сезнең җырыгыз тормыш кебек гүзәл, мәхәббәт кебек көчле. Тормыш кебек гүзәл, мәхәббәт кебек көчле." Бу сүзләр Көлемсәр өчен яңа булып тоелдылар. Көлемсәрнең бик күп җылы сүзләр ишеткәне бар, тик булары кебек күңелне җилкетеп куярлык серләрен хәтерләми. Башка вакытларда ул "Алай ук түгеллә инде" дип кулын гына селтәгән булыр иде, ләкин хәзер Ниязга ничек дип җавап кайтарырга да белмичә аптырап калды. Егетнең серле итеп, бизәкләп әйтелгән бу сүзләренә каршы алай дип кенә җавап кайтару ничектер коры, урынсыз, хәтта ямсыз чыгар төсле тоелды аңа. Ниязда вакытын белеп әйтелгән комплиментның Көлемсәргә ничек тәэсир итүен ачык сизенде һәм үзенең серле итеп сөйләшә белүеннән канәгатьләнеп тә куйды булса кирәк. Көлемсәрнең бисе килми иде. Көне буе эштә булу, сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынланулардан ул шактый арыган иде. Бу минутта аның шулай тын гына,
ачык тәрәзә янында иптәшләренең биегәнен генә карап торасы килә иде. Ләкин Ниязга күтәрелеп карау белән ул каршы килә алмады. Тирә-яктан аларга кызыксынып карап торучы кызларга күз төшереп алды да, ризалыгын белдереп, кулын Ниязга сузды. Алар җиңел генә биеп киттеләр. Нияз шул арада Көлемсәрнең исемен дә сорап өлгерде. Үзенекен дә әйтте. Менә таныштык та, диде ул. Көлемсәрне биленнән ныграк кысып, сүзен дәвам итте. Мин сезне яхшы җырчы гына дип уйлаган идем. Сез әле менә дигән биюче дә икәнсез. Көләсез. Ышаныгыз. Чын күңелдән әйтәм. Көлемсәр бу сүзләрнең дөрестлеген белергә теләгәндәй Ниязның күзләренә күтәрелеп карады. Мондый күзләр алдый аламысың? Аларны якын итеп ничектер иркәләп үз итеп карауларын Көлемсәр дә аңламыйча, сизмичә булдыра алмады. Көлемсәргә Ниязның күзләре генә түгел, аның бераз тузгып, дулкынланып торган чым кара чәчләре дә, килешле борыны да һәм елмаю кунган иреннәре дә ошады. Чынлап та, сөйкемле икән дип уйлап алды Көлемсәр. Сез дә бик җиңел бийсез, диде Көлемсәр. Сезгә әйтәсе сүземне авызымнан алып әйттегез. Сезнең белән бию җиңел дә, рәхәт тә. Тора бара биючеләрнең рәте сирәгәйде. Биюдән туктаган парлар Көлемсәр белән Ниязны күзәтә башладылар. Зал уртасында Көлемсәр белән Нияз гына калды. Безне күзәтәләр, дип пышылдады Нияз. Һәм мондагы яшьләр өчен таныш булмаган палар ясый-ясый биюендә булды. Көлемсәр дә бу паларны бик тиз отып алып, егеттән калышмый иде. Музыканы туктату турында уйламыйлар да иде. Көлемсәрнең узак биюдән башы да әйләнә башлады, ләкин бу аны ашкындыра гына иде. Тәрәзә яныннан әйләнеп үткәндә, Көлемсәр стена янына баскан бер кешенең "Син бу парны гына кара, бер төптә өлгергәннәрмени" дип күршесенә әйтүен аерым ачык ишетеп калды. Бу сүзләрдән соң ул бераз уңайсызланып та куйды. Музыканың соңгы аккордлары яңгырады. Нияз биюне аякларын бер-берсенә шыпылдатып бәреп, Көлемсәргә башын иеп тәмамлады. Аларның биюләрен хуплап, кул чабулар яңгырады. Икенче көнне иртүк Нияз леспромхоз директорына ярып, урманга чыгып китте. Алар башка урманчылар белән бергә Яшел Алан пунктында поезддан төштеләр. Паровоз урманны яңгыратып кычкыртты да, тирә-якны шаулатып, яңадан кузгалып китте. Бары тик көпчәкләр гөрелдәве генә көзге урман тынлыгында байтакка кадәр аерым ачык ишетелеп торды. Әйдә, кем, Нияз, урман эченнән генә үтәрбез, диде Бәдри ага. Аннан турырак. Директор көмеш тасма кебек рельслар сузылган юлдан бер якка төшеп, туп-туры куе урман эченә алып бара торган тар сукмакка борылды. Байтак вакыт дәшми-тынмый барганнан соң, Бәдри ага үзенең гадәтенчә сөйләнә башлады. Бүген кичен производство киңәшмәсендә бик җитди мәсьәләне хәл итәсе бар. Җитди мәсьәлә. Ул тынып калды, ләкин озакка түгел, яңадан сүзгә кереште. Бу турыда мин иң активист кеше булып саналган сол агызу мастеры Лапитов картка да әйтеп караган идем. Ул да авыз эченнән генә да дип мыгырданып куйды. Нияз сүзгә кушылмады. Леспромхозга бирелгән көзге-кышкы сезон планының көткәннән бик күпкә артык булуын һәм һәркемнең дә бары тик шул турыда гына сүз йөртүен ул кичә үк ишеткән иде инде. Сукмак тайгак ылыслар белән капланган. Бары ара-тирә генә юл аркылы бургаланып яткан еланнарны хәтерләтеп, шәрәләнгән тамырлар күренгәлиләр. Директор алдан бара. Ул калкурак буйлы, таза гәүдәле ярым хәрби киемнән. Үзен үзе тотышы, солдатлар чанлык һәм тигез атлавы аның армиядә хезмәт иткәнлеген сиздереп тора иде. Алар урманның иң куе җиренә барып керделәр. Югарыда агач башларын дулкынландырып, көчле җил исеп куйды. Андый чакта үзеңнән үзең кайрылып өскә шау-шу килгән якка карыйсың. Анда ниндидер көч үзенең күзгә күренмәс мәхәббәт кулы белән агач башларын сыйпап үтә кебек. Төз агачлар шаулап әле бер якка авышалар да кабаттан турайып икенче якка еләләр. Бу шаулау вакыты белән якынлашып килүче диңгез штормына охшап куя. Кайчакта авыз эченнән генә җырланган ниндидер моңлы, сүзсез җырны хәтерләтә. Урман шаулый. Урман шаулавыннан ук елның нинди вакыты икәнлеген ялгышмыйча белергә була. Бу инде язгы урманның күңелле, шат һәм дәртле шаулавы да, шулай ук җирнең сулыш алуын хәтерләткән куе тоташ җәйге урман сөйләшүе дә түгел. Бу буранлы, салкын кышның якынлашып килүен сиздереп торучы көзге урман гүелдәве иде.
Нияз шактый вакыт сөйләшмичә баргач, сүз башлады. Колак салыгыз әле, Бәдри ага. Урман шаулый. Ишетәсезме? Бәдри ага җавап кайтармады. Бары тик елмаеп куйды һәм шулаймыни дигән кебек тавыш килгән якны эзләгән булып тирә-якка каранып алды. Нинди генә агачлар юк бирде. Менә Кырым тополена охшаган куе һәм вак ботаклы карагай агачлары. Шунда ук үзләренең ныклыгы һәм озак яшәүләре белән дан тоткан мәхәббәт имәннәр, эре яфраклы рәңгеләр, бераз читтәрәк күктә йөзгән ак болытларга таба ашкынып үскән зифа буйлы, алтын кәүсәле наратлар тезелеп киткән. Урманның бу җирләренә кояш нурлары да бик сирәк үтеп керәләр. Монда һава дымлы, тирә-яктан урманның хуш исе аңкый. Урман эченнән аерым ачык булып шау-шу ишетелә башлады. Аха, ишетәсезме? Якынлашабыз. Бәдри ага кулы белән алга таба күрсәтте. Анда безнең беренче поток шаулый. Бираздан алар мәш килеп торган зур аланлыкка килеп чыктылар. Менә ул данлыклы беренче поток. Кара син аны. Бу поток, 9 ай буена инде леспромхозның күчмә кызыл байрагын үзендә саклый. Директорның йөзендә канәгатьләнү тойгысы балкыйды. Ул изүләрен шишеп җибәрде һәм эшнең барышын яхшырак күрергә теләп ахрысы тип-тигез итеп киселгән түгәрәк өстәл хәтле зур нарат төбенә менеп басты. Аның тәҗрибәле күзләре гигант цехның лесосеканың ничек эшләвен, нинди ритм белән тибуын шунда ук билгеләделәр. Молодцы! Хай! Чыннан да, күңелне алгысытып куярлык күренеш иде бу. Аланлык хәл иткеч бәрелеш барган сугыш кырыен хәтерләтә иде. Һавадан очып килүче снаряд мина шартлагандагы кебек тавышлар чыгарып, электр пычкылары чыжылдый. Шунда ук бомба гөрселдәвен хәтерләтеп бер-бер артлы агачлар ава, берничә урында һавага сыргылт кара янгын төтене бөркеп, ботак өемнәре яна. Акрын гына искән җил белән лесосекага таралган шул куе төтен эченнән атакага күтәрелгән танклар кебек бер юлы дистәләрчә юан агачларны бөтен килеш тыгып, КТ-12 маркалы трилевка тракторлары килеп чыгалар. Самолетлар гүләвен хәтерләтеп күчмә электростанциялар эшли, тимер юл платформалары янында берничә кылач юанлыгындагы имәннәрне уенчык урынына гына чөеп йөрткән электрокраннар, лебедкалар, транспортерлар шыгырдый. Дәртле хезмәт кайный. Урманның менә шулай шаулавын мин күбрәк яратам, диде Бәдри ага елмаеп. Директор Ниязны тракторлар салган киң юл буйлап лесосекага алып кирип китте. Иң элек алар агач аударучылар янына туктадылар. Менә алар, урманны шаулатучылар. Директор тәбәнәк кенә буйлы бер егет янына атлады. Менә, кем, Нияз, таныш булыгыз, безнең новаторыбыз Илдархан Хуҗиев. Егет тирләгән маңгаен җиңе белән генә сыпырып алды да, елмаеп Ниязга кулын сузды. Бераз тирләтә, диде ул, сүзен дәвам иттерә алмавына уңайсызланып. Менә минем ярдәмчем. Ул таза гына гәүдәле егеткә күрсәтте. Николай белән бергә эшлибез. Илдархан билендәге каешын рәтләп куйды да, пычкысын алып карт каек агачы янына килде. Ярдәмчесе Николай да аның артыннан атлады. Бәдри ага алар ягына күрсәтеп, күрәсеңме, җаен белеп эшлиләр егетләр. Ботак кисүчеләргә, бигрәк тә тракторчыларга агач тарттырырга уңай булсын өчен, агачларны бары тик бер генә юнәлешкә аударалар, диде. Ниязга буларның барысы да күптән таныш булса да, ул директорның сүзен бүлдермәде. Илдархан кискән җирдә эшкә комачаулый торган төпләр калмый. Агачлар җил уңаена да аумыйлар, бер-берсен тоткарламыйлар да. Шуңа күрә тракторчылар да, ботак кисүчеләр дә аның участогына бик теләп, шатланып баралар. Илдархан кулындагы электр пычкысы ачы тавыш белән чыелдап җибәрде. Егет агачның авасы ягын киртләде дә, каенны кисәргә кереште. Тирә-якка йомшак пычкы чүбе чәчелде. Күз ярмәс тизлек белән пычкы агачның үзәгенә якынлаша башлады. Карт каен йомшак кына шартлап куйды һәм пычкы кискән урын киңәеп, ачылып китте. Әле баягына биек һәм юан булып үсеп утырган каен, гомер буе бергә үскән, җил давылларны бергә кичергән күрше агачларга тотынып калырга теләгәндәй, бәрелә сугыла ава башлады. Аның бөдрә башы мул булып куелган яфраклар өермәсе эчендә бөтенләй югалып калды. Илдархан үзенең ярдәмчесе белән икенче агач янына күчте. Алар артыннан агач төпләре киселмичә калган вак куаклыклар арасыннан кара йыланга охшап электр кабеле шуышты. Егетләр икенче агачны аударганда, теге каенның ботаклары селкенүдән туктамаган иде әле. Директор белән Нияз тимер юл платформаларына таба атладылар. Биредә шау-шу,
аеруча куәтле иде. Тракторлар бер-бер артлы маневр ясап, урманнан юан агачларны өстерәп чыгаралар һәм аларны платформа янына бушаталар. Электрокраннар һәм автокраннар ул агачларны вагоннарга төяләр. Тирә-яктан нарат сагызы һәм агач исе аңкып тора. Шул вакыт Бәдри ага производство киңәшмәсенә катнашасы кешеләрнең кайберләрен күреп килем әле дип, сал өстеннән барган кебек бер бүрәнәдән икенчесенә сикерә-сикерә күчмә электростанция ягына китеп барды. Платформалар янына килеп туктаган бер трактор йөген бушатырга да өлгермәде. Кечкенә генә кызыл флаг таккан икенче трактор эстакада янына килеп тә җитте. Нияз шул алдынгы тракторчыны күрергә теләп алгарак атлады һәм башына җилфердәп торган флаг төсле үк косынка бәйләгән Көлемсәрне күреп хайран калды. Көлемсәр кабинадан яртылар чыгып, көр тавыш белән алдагы тракторчыга кычкырды. «Вася, тизрәк кыймылда, югыйсә үкшәңә басам!» Майланудан күн кебек ялтырап торган комбинезон кигән Вася оппак тешләрен күрсәтеп, кычкырып җавап кайтарды. «Басмыйча гына тор әле. Синең 3-4 чыбык тагып, тракторны бушлап куып йөрүеңә мин гаеплемене?» Вася тагын нәрсәдер әйтте, тик Нияз шау-шу аша аның соңгы сүзләрен ишетә алмый калды. Ул Көлемсәр алып килгән агачларга карады. Агачларның саны һәм күләме чыннан да алдагы тракторларыныкыннан шактый кимрәк иде. Нияз трактор туктап торудан файдаланып, Көлемсәр янына йөгереп килде һәм аның кулын кысуын үзе дә сизмичә калды. Көлемсәр. Ниязны күргәч, Көлемсәр ничектер каушап, аптырап китте. Бары «Исәнмесез?» дип кенә җавап кайтара алды. Нияз аның кичәге кара урман турындагы җырын исенә төшерде. Туа шунда матур фикер, туа анда яңа хисләр шул. Кара урманга кергәч, ул үзенең соклануын яшерә алмады. Дөресрәге, яшерергә дә теләмәде. Хәер, бу бер соклану гына түгел иде бугай. Ниязның күңел түрендә горурлыкка охшаган ниндидер бер җылылык дулкыны туды. Кинәт кенә әллә нәрсә булды да куйды шунда. Үзәкләргә үтеп керерлек моңлы тавышы белән җырлаучы, җыйнак, хәтта бераз үсмер малайларныкына охшашлы чындыррак гәүдәле Көлемсәрнең шундый катлаулы машина артында утыруын күрү иләсләндереп җибәрде аны. Нияз кичә аның ни өчен алай тиз генә кайтып китүенең сәбәбен сорамакчы иде дә тыелып калды. Аларның аерылышулары чыннан да Нияз өчен ничектер сәеррәк булып тоелды. Яшьләр өйләренә тарала башлагач, урамга чыктылар, ләкин Көлемсәр кичә пристаньда очраган шадра мастерны күрү белән «Хушыгыз» диде дә, йөгереп барып аны култыклап алды. Алар яшьләр төркеменнән аерылып, икәү генә караңгы тыкрыкка кереп югалдылар. Абыйсы микән әллә дип уйлап куйган иде Нияз, тик ачык кына бер нәтиҗәгә килә алмады. Кичә дә, бүген дә Нияз бары тик бер генә теләк белән, Көлемсәрне күрү теләге белән генә яшәде. Менә ул аның каршында. Зур кара күзләр, нечкә иреннәр, тик озын тылымнары гына җыйнак итеп җыелып куелганнар. «Көлемсәр!» дип кабатлады Нияз һәм әйтәсе сүзен оныткандай тотлыгып куйды. Ләкин Көлемсәрнең сораулы карашын күргәч, бөтенләй югалып калды. Ул башкача очрашуны көткән иде. Билгеле, бер-берсенең кочагына ташлану кебек фикердән ул ерак тора иде. Шулай да үз кешеләр бер-берсенә кирәк кешеләр кебек очрашырлар дип уйлаган иде ул. Ә монда әнә Көлемсәр дип дәшүгә үк нәрсә тагын дигән төсле сораулы караш. Юк, Нияз алай бик тиз югалып кала торганнардан түгел, ул мондый гына уңайсыз хәлдән чыга алыр. Нияз берни булмаган кыяфәт белән сүзен дәвам итте. «Көлемсәр, бирче тракторыңны. Бер генә рейс ясап карыйм». Көлемсәр гаҗәпләнде. Йылмайып бик телисез икән, рәхим итегез дигәндәй, җилкәләрен сикертеп куйды һәм кабинадан чыга башлады. Нияз тиз генә плащын салып, аны янәшәдәге бер төп өстенә атып бәрде дә кабинага менеп тә утырды. Нияз иң элек китерелгән агачларны бушатты. Аннары тракторын үкертеп, бер урында зырылдатып кире якка таба борды. Ул да булмады, тирә-якка төтен катыш сырым исе бөркеп, икенче, аннан өченче тизлеккә күчеп, гадәттәгедән катырак шаулап урман эченә кереп тә югалды. 10-15 минутта үтмәде, авыр йөк тартудан әлсерәгән ат кебек пышкырына чыгып килүче трактор күренде. Алда эстакада янында трактор торуын күргәч, Нияз тормоз бирде һәм кул яулыгына кулларын сөртә-сөртә кабинадан сикереп төште. «Рәхмәт, Көлемсәр», диде ул һәм башын иде. Алдагы трактор кузгалып китте. Көлемсәр: «Ярар,
Мин дә кузгалыйм инде дигән кыяфәт белән Ниязга карап алды да кабинага кереп утырды. Кабина өстендә утырып торган Тәмир машина платформа буена килеп туктау белән урыныннан атылып төште дә агачларны эләктергән чокерларны ычкындырды. Шунда ук «Тарттыр!» дип сызгырып сигнал бирде. Директорның әйләнеп килгәннән соң беренче сүзе шул булды. «Я? Ничек?» «Шәп», диде Нияз. «Тракторчыларыгыз бигрәк тә яхшы эшли икән». Дөрестән дә, бу мәсьәләдә безнең Леспромхоз республикада иң алдынгылардан санала. Хәзер мин сиңа иң алдынгы тракторчыбызны күрсәтим әле. Бу сменада булырга тиеш үзе. Бәдри урман эчендәге тракторлар ягына таба борылып карады. Көлемсәрме әллә? Директор хәйләкәр елмаеп Ниязның күзләренә карады. Кара, әй, исемен дә белеп өлгергәнсең бит инде. Беләсеңдер, Трилевка тракторында хатын-кызларга эшләргә рөхсәт ителми бит. Безгә ул үз сүзле кызы белән байтак тартышырга туры килде. Бәхәс Казанга кадәр барып җитте. Хат язган бит каһәр. Күрәсең, аның үз сүзлегеннән дә бигрәк тракторчы булам дигән теләге каршында без көчсезрәк булып чыктык. Күчмә механика мастерскоена кереп чыкканнан соң директор кайту ягына кайра башлады. Безнең бит әле бүген киңәшмәдә дә буласыбыз бар, диде ул. Ниязның көлемсәр эшләгән потоктан китәсе килмәсә дә, бу турыда Бәдри агага белдертмәде. Алар түбән складка агач алып төшүче беренче поезд белән ук кайтып киттеләр. Төш вакытларында башланган производство киңәшмәсе кояш баеганчы дәвам итте. Сүз нигездә агач әзерләүнең быелгы көзге-кышкы сезон планы һәм аның үткән елгыга караганда икеләтә диярлек зур булуы турында барды. Чыгып сөйләүчеләрнең барысы да диярлек бары тик эчке мөмкинлекләрдән тулысынча файдалану, сәгатьлек график һәм агач әзерләүдә комплекслы механикалаштыруны производствога тагын да кыюрак кертү чараларын күргәндә генә планны үтәп чыгу мөмкин икәнлеге турында сөйләделәр. Киңәшмәнең башында ук чыгыш ясаган баш инженер Нагман Сайфиев яңадан сүз бирүләрен сорады. Аның ниндидер бик җитди, әһәмиятле нәрсә әйтергә җыенуы бер урында тыныч кына утыра алмавыннан ук күренеп тора иде. Директор башлаган сүзен дәвам итте. Әйе, иптәшләр, быелгы көзге-кышкы сезон планы гаять дәрәҗәдә зур. Кабатлап әйтәм, гаять зур. Быел план гына түгел, әзерләнәсе агачның ассортиментлары да арткан. Барыгызга да билгеле булганча, безнең Леспромхоз шахталар өчен ныгытмалар әзерләмәйде. Быелгы планда күрәсез, бу ассортимент та өстәлгән. Димәк, безнең салларның бер өлеше Донбасс шахталарына кадәр чыгарылачак. Без кичекмәстән бу мактаулы бурычны төгәл үтәүгә юнәлдерелгән конкрет чаралар билгеләргә тиешбез. Баш инженерның түземлелеге тәмам чигенә җитте ахрысы. Ул директорның урынына утыруын да көтмәде. Сикереп торып, өстәл өстендә яткан Леспромхоз картасына кул аркасы белән шыпылдатып сугып алды да кызып сөйли башлады. Сез әле һаман да элементар бер нәрсәне аңларга теләмисез. Әйе, теләмисез. Сал да сал дисез. Кайда салламакчы буласыз соң сез ул салларны? Иң элек шул сорауга җавап бирегез сез миңа. Мин сездән саллау урыны, плод бише турында сорыйм. Минемчә, иң элек шушы мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Кабинетта утыручылар, ничек соң әле без үзебез бу нәрсәне күрә алмаганбыз дигән сыман тынып калдылар. Моны сизеп алган Сайфиев тагын да кызыбрак сөйләргә тотынды. Үткән сезон планы быелгыга караганда 2 тапкырга кимерәк иде. Анда да салларны көч хәл белән генә урнаштыра алдык. Безгә бу планда күрсәтелгән агачны саллау өчен кимендә 10 гектар мәйдан кирәк булачак. Безнең ни бары 5, күп дигәндә 6 гектар саллау мәйданыбыз бар. Аның да әле күп урыннарын кар төшкәләгәнче кырдырасы, тигезлисе бар. Менә бит төп мәсьәлә кайда? Баш инженер мәхәббәт гәүдәсенең бөтен авырлыгы белән өстәл өстенә иелеп, йонлач кулларына таянды. Аннары каш астыннан гына өстәл тирәсендә утыручыларга, «Я, моңа ни әйтерсез икән» дигән кебек карап алды да яңадан сүзгә кереште. Түбәнге складның менә бу өлешендә дип ул картага төртеп күрсәтте һәм баш бармагының тупас тырнагы белән кама буендагы агачлыкның шактый өлешенә тирән сызык сызып куйды. Саллар салу турында уйламагыз да. Бу урында фанерга дигән кайнышта белләнәчәк. Менә бу өлешен протез юкәләре һәм башка төрле спецсортлар алачак. Менә монда тары заводыннан чыккан продукция өеләчәк. Алар мөмкин кадәр суга якынрак булырга тиешләр.
Сәйфиев тырнагы белән 2-3 гектарга якын җирне бүлеп алса да, аның сүзендә хаклык барлыкны сизенепме, каршы килүче булмады. Ул гына да түгел, диде ул кызып. Быел түбәнге складка өстәмә тар тимер юл кольцосы салыначак. Тагын бер эстакада өстәләчәк. Алар да шактый гына урын алырлар. Шулай итеп, безгә Сөлекле елгасының сул як үзәнлеге генә кала. Кабинетны тирән тынлык басты. Бары тик директор гына креслосын шыгырдатып, селкенгәләп куйды. Аның нәрсәдәндер канәгатьләнеп җитмәүе йөзенә бәреп чыккан иде. «Я, иптәшләр, ник тындыгыз?» диде ул. «Бу бит ифрат әһәмиятле мәсьәлә. Филиппыч, сез ничек уйлыйсыз?» Мич буенда бер ялгызы утырган сал агызу мастеры Лапитов директорның шулай аңа мөрәҗәгать итүеннән югалып калгандай булды. Ул әлегә кадәр бер сүз дә дәшми утыра иде. Филиппыч кулы белән болыт кебек тузгып торган шим кара бөдрә чәчен, чәче кебек үк кара сакалын сыйпаштырып алгач, урыныннан күтәрелде. «Плод бише мәсьәләсе», диде Лапитов, тамак кырып алганнан соң. «Әлбәттә, җитди мәсьәлә. Инженер дөрес әйтә. Саллар...» Мастер директор ягына борылды. «Әлбәттә, безнең түбәнге складка сыйып бетмәячәкләр. Моны алдан ук хәл итеп куярга кирәк дип әйтмәкче идем мин үзем». Урынлы әйтә белүе белән танылган карт мастер чыгышын озакка сузмады. Урынына утырды. Лапитовлар нәселе Кама һәм Идел буенда төпләнгән нәсел. Мастерның бабасы гомер буе бурлак лямкасы тарткан. Кама Идел ярларын буйдан буйга уннарча тапкыр җәяүләп үткән. Актык шиктә күкрәк сөякләре кысылып, кан кысып, сулыш ала алмыйча яр буенда ягылып калган. Әтисе дә гомерен су өстендә үткәргән. Филиппыч үзе дә 12-13 яшеннән бирле үк яр куйныннан чыкмаган. Кышларын сал бәйләгән, җәй көннәрендә сал белән Әстерханга кадәр агып төшкән. Хәзер аның улы да сал агыза. Әле моннан 4-5 кенә ел элек улына диңгез салларын йөртү өчен махсус җайланма уйлап тапканы өчен орден биргәннәр иде. Кабинетта яңадан тынлык урнашты. Бераздан бу тынлыкны бозып, урындык шыгырдап куйды. Барысы да тавыш килгән якка борылдылар. Технорук Виктор Ильич Коробов урыныннан торды. «Мөмкинме?» диде ул директорга карап. «Рәхим итегез». Технорук эчке ресурслардан дөрес файдалану, эшчеләрнең активлыгын тагын да арттыру турында сөйләп китте. «Нәрсә әйтергә телисез сез?» диде баш инженер, аның сүзен бүлеп. «Конкретрак сөйләшче, пожалуйста». «Минем әйтәсе килгән сүзем шул. Нығман Нурулович, сез кеше сүзен бүлдермәгез. Сез сөйләгәндә мин дәшмәдем». Технорук бераз ярсуы басылгач, алдында яткан кәгазьне калтыранган куллары белән әвәли дәвам итте. «Без, иптәшләр, кемнең дә безнең өчен килеп эшләвен көтеп ятарга тиеш түгелбез. Аның күтәрелгән мәсьәләдән читкә тайпылуы баш инженерның гына түгел, башкаларның да кәефен җибәрде ахрысы». Директор да Технорукның сүзен бүлеп сорап куйды. «Сез нәрсә тәкъдим итәсез соң?» «Минме? Минемчә, моның өчен иң элек машиналарга, механизмнарга бирелгән планны карап чыгарга, дөресрәге арттырырга кирәк». Баш инженер кинәт кенә аңа таба борылды. «Технологияны бозу бит бу». «Булса ни? Ничек инде? Тынычланыгыз, иптәшләр». Директор юан зәңгәр карандашы белән өстәлне шакып куйды. «Технологияны бозу әллә ни бәла түгел. Аны бит без үзебез төзибез. Соң бит машиналарга да үз вакытында ял бирергә, карарга да, профилактика ясарга да кирәк». Бәдри ага баш инженерның сүзен бүлде. «Әгәр дә механизмнар, машиналар сез әйткәнчә ялсыз да, ремонтсыз да эшләсәләр, кешеләр дә үзлексез бер үк ритм, бер үк темп белән нормаларын арттырып үтәп тора алсалар, безнең биредә утыруыбызның мәгънәсе дә булмас иде». Директор белән баш инженер үзара бәхәсләшә башлауга, Технорук урынына утырып тынып калды. Директор аның ягына борылды. «Нәрсә, Виктор Ильич, әйтәсе сүзегез бетте дәме инде?» «Бетте». Кешене тыңлауга караганда күбрәк үзе сөйләргә яратучан Сәйфиев бу юлы да тыныч кына кала алмады. «Ниткән эш бу, әйтегезче, пожалуйста», диде ул тәмам ярсып. «Юк бар нәрсәләр белән сүзне икенчегә борып маташуның нигә кирәге бар? Кемне алдыйбыз? Соң, Алла куллары, сүз урманда агач әзерләү турында түгел, түбәнге складта әзерләнгән агачларны саллау өчен урын булдыру турында бара лабаса. Аның үз тугызы тугыз». Ул бөтен гәүдәсе белән Технорук ягына ауыша төште.
Әгәр дә механизмнардан һәм эчке мөмкинлекләрдән тулысынча файдалансак, бу бирелгән планны үти алачакбыз дисез. Нәрсәгә таянып әйтәсез аны, я? Бу бит гомуми фразалар гына. Ярар, сезнеңчә дә булсын ди, ләкин бит мәсьәлә агачны ягуда гына түгел, кабатлап әйтәм, ягуда гына түгел. Ул куллары белән һаваны ярып селтәнеп алды. Киселгән агачны кичекмәстән үз вакытында урнаштыра баруда. Үзегез беләсез, хәзер агачның сортлылыгын, эшкә яраклылыгын арттыру өчен көрәш безнең алдыбызда иң әһәмиятле бурычларның берсе булып тора. Әгәр дә сезнең киселгән агачларыгыз складка урын булмау сәбәпле кышка урманда кар астында калалар икән, баш инженер ул чагында нәрсә булачагын үзегез дә бик яхшы беләсез дигән сыман кулларын җәеп җибәрде һәм тавышын акрынайта төшеп дәвам итте. Бераз кояш карый башлау белән синең фанерга дигән каеннарың, спецзаказ наратларың үзеннән үзе шердәкләнеп ярыла башлаячак. Әҗәйгә инде ул агачлар утыннан башка бер нәрсәгә дә ярамаячаклар. Әле дә эшкә яраклы агачның процентын арттыру буенча күкрәк кагып мактанырлыгыбыз юк. Ярый әле Тара заводы булдырдык. Чыннан да, Бөреле леспромхозы соңгы 2 ел эчендә Тара заводы салып утынга чыга торган агачның шактый өлешеннән ящиклар өчен вак такталар әзерләп, зур мая туплады. Бәдри ага тагын да җитдиләнә төште. Ул киңәшмәнең мондый борылыш алуын бөтенләй көтмәгән иде. Директор сакал-мыек баскан яңакларын сыйпап алды да, күтәрелеп, баш инженерга мөрәҗәгать итте. Сез үзегез ниндирәк тәкъдим кертер идегез? Ул туп-туры Сайфиевның күзләренә карады. Минемчә, биредә бер дә ялагайланып, патриот булып кыланып торасы юк. Мәсьәлә без уйлаганга караганда да серьезныйрак. Үз башың аркылы үзең секерә алмаган кебек, көчең җитмәгән нәрсәне өстеңә алуда да мәгънә юк. Һәр очракта да ярып, туры әйтә торган баш инженерның да дәүләт планын үти алмыйбыз дип үзеп әйтергә батырчылыгы җитмәгәнлеге сизелде. Ләкин аның бу кыюсызлыгы озакка бармады. Кинәт ул кызан җыергандагы кебек кискен хәрәкәтләр ясады да, тагын да кызыбрак сөйләп китте. Быелгы көзге кышкы план язгы боз шикеллерәк. Аңар таянып эш итәргә мөмкин булмаячак. Биредә минемчә бердән-бер дөрес юл бар. Ул да булса кичекмәстән Казанга, тиешле инстанцияларга шалтыратырга, бер дә булмаса үзебезнең хәлне аңлатып телеграмма җибәрергә. Алай да булмый икән, берәр кеше җибәрербез. Ләкин нәрсә генә булмасын, бу план, русча әйткәндә, безгә не по плечу. Барысы да диярлек баш инженерның вакыты белән шулай кискенрәк әйтеп ташлый торган гадәте булуын белүгә карамастан, аның дәүләт планы турында шулай кырт кисеп ташлавы белән әлбәттә риза була алмадылар. Төрле яктан үзек-үзек репликалар ява башлады. Юк инде, Ныгман дус, теләсәң нәрсә әйт, синең тәкъдимең тәкъдим түгел. Моннан да җиңел юл юк ул. Юк, кая ул? Батмый. Әлбәттә. Сайфиев шау-шу кубачагын сизепме, кабинеттагы тавышларны туктатырга теләпме, уң кулын күтәреп сүзен дәвам итте. Ләкин иптәшләр, һәр нәрсәгә реалрак карарга кирәк. Үзегез уйлап карагыз. Әнә безнең хөрмәтле Филиппычыбыз да миңа бер сүзсез кушылды. Лапитов, туктагыз әле дигән сыман кулын күтәрде. Мин сезгә дәүләт планы турында түгел, плот бише мәсьәләсендә кушылам дидем. Буларның икесе ике нәрсә, иптәш инженер. Директор карандашы белән өстәлне шаккып алды да, күтәрелә төшеп, карт өстенә йелде. Ныгман Нурулович әйткән нәрсәләр әлбәттә барысы да дөрес, диде ул. Ләкин безгә каршылыкларны, авырлыкларны күрсәтү белән бер рәттән дәүләт тарафыннан бирелгән планны үтәүне хәл итә торган чаралар, үзегез әйтмешли, деловой тәкъдимнәр кирәк. Нияз күңеле белән кайнар табигатьле, үз сүзле инженерны яклады. Үткен кискен характерлы кеше дип нәтиҗә ясады ул үзенчә. Билгеле, беренче тәсиргә карап кына кеше турында фикер йөртүе кыен нәрсә. Әнә, директор турында да бит ул алданрак бөтенләй диярлек башка төрле уйда иде. Нияз инде йомшак, эшлексез кешеләргә хас булганча күп сөйләнүчән дип уйлаган иде. Хәзер исә фикере нигездә үзгәрде. Кара, ничек эшне, мәсьәләне кискен итеп, кабыргасы белән куя. Хәтта күз карашларына кадәр үзгәрде. Эшне үзенең хаклы икәнлегенә нык ышанганча алып бара. Киңәшмә барышында ук Нияз үзенә кирәк сүзләрнең бөтенләй диярлек булмавына бераз борчыла да башлаган иде. Чыннан да, сүз көзге кышкы планнарны ары узмады.
Ә бит ул язылачак дипломы өчен кирәк булган бик күп кызыклы мәгълүматлар аларына өмет итеп утыра иде. Киңәшмәнең дәвамы да әллә нәрсә вәгъдә итми кебек. Әнә, директор да шактый вакыт картадан күзләрен алмыйча утыра бирә. Гуя ул бу уңайсыз хәлдән чыгу өчен берәр ачыклык яисә агачларны саллау урыны табарга тиеш иде. Менә аның бармаклары түбәнге складны буйга да, аркылыга да кискәләп үттеләр. Инженер дөрес әйтә дип уйлады ул. Кама буенда элеккечә үк кыйммәтле ассортимент штабельләре йөрәчәк. Ә биредә тары заводы янында утын штабельләре. Утын урыны да үткән елгыга караганда шактый артыграк кирәк булачак. Урман ни кадәр күбрәк киселсә, утын да шул кадәр күп булачак. Нишләргә соң? Үткән елгы план быелгыга караганда чыннан да 2 тапкырга диярлек азрак иде. Шулай булса да, Сөлекле елгасы үзәнлегенә түбәнге складның үзәк мәйданына саллар чак-чак кына сыйганнар иде. Бу мәсьәләне ничегрәк хәл итәргә соң? Ничегрәк? Әллә инде чыннан да планны кыскарту турында Казанга мөрәҗәгать итеп караргамы? Ләкин бу кем әйтмешли, иң җиңел юл. Бәлки, бераз кыскартырлар да. Тик алай итәргә беркайчан да соң түгел. Бәдри агайның йөзендә ниндидер әрнүле күләгә чагылып китте. Чырае җитдиләнде. Аннары фикерен дәвам иткәндәй үз алдына мыгырданып куйды. Ләкин дәүләт тарафыннан бирелгән план безнең өчен закон ул. Шундый чакта дәрҗиясе дә өйдә юк бит аның. Директорның башыннан шундый уй йөгереп узды. Директорның сәяси эшләр буенча урынбасары Дәрҗия Айтуганова Казанга партия мәктәбенә курска киткән иде. Бәдри аганың юклыгын бөтен кискенлеге белән бары тик хәзер генә төшенгәндәй булды. Директорның күңеле китек иде. Әллә шалтыратып киңәшеп караргамы дип тә уйлады директор. Ләкин читтән торып әллә ни ярдәм итә алмас шул ул. Җитмәсә, тагын укуларының да иң кызу вакытыдыр. Директор шундый уйларга бирелеп, яңадан урынында селкенгәләп алды. Аның күз карашы бүгенге киңәшмәдә бөтенләй диярлек сүзгә катнашмыйча утырган беренче участок партгруппорга мастер Зариф Гыймазовка төбәлде. Бу караш, "Я, Зариф туган, син нәрсә әйтәсең? Син бит вакытлыча гына булса да Айтуганова урынына партком секретары булып калган кеше" диде. Аның һәр вакытта да ашыкмыйча, уйлап эш итәргә яратучан мастердан төпле фикер ишетәсе килә иде. Зариф директорның карашын, уйларын сизгәндәй, үзенең моңарчы бернинди тәкъдим кертмәвенә, хәтта сүз дә алып сөйләмәвенә борчылып утыра иде. Тик нинди тәкъдим кертергә дә, сүз алып нәрсә турында сөйләргә дә белмәде. Ул әле бәхәснең кайсы тарафына кушылырга белмичә, хата ясаудан курыккан кеше сыман башын түбән иеп утыра иде. Кайчандыр шулай үзара киңәшеп утырганда, Дәрҗия Айтуганова аңа җитәкчелек итүнең җаваплылыгын сөйләгән иде. Җитәкчелек итү ул алдан күрә белү, алдан тоя белү дигән сүз. Икенче төрле итеп әйткәндә, перспектива. Ә менә бүгенге бәхәснең киләчәге ничек булыр? Кем фикере уңыш алып килер? Кемне якларга бирде? Ничек кенә булмасын, ул әлбәттә инженерның дәүләт планына каршы чыгуына кушылудан бик ерак тора иде. Аның уен директор белән баш инженер арасында кызып киткән бәхәс булды. Бәлки салларның какшагаларын зуррак, биегрәк итеп ию хисабына урынга бераз экономия ясап караргадыр, диде баш инженер. Яз көне эткәләп-төрткәләп булса да пароходствога тапшырыр идек әле. Ләкин шул чак ул үзе үк бу фикеренә каршы төште. Кызганычка каршы быел без һич тә алай итә алмыйбыз. Чөнки үзләштерәсе урман участокларында күбесе кайын, имән, карагай кебек авыр каты агачлар. Ул гына да түгел, эш барышында сал аслыгы җитмәү куркынычы да бар. Сал аслыгы җитмәү һәр елның диярлек леспромхоз алдында торган җитди мәсьәләләрнең берсе ул. Чөнки һәрбер какшаганың яки сал бәйләменең аскы өлешенә кагыйдә буларак юкә, нарат кебек җиңел агачлар түшәләргә тиеш. Югыйсә гел кайын, имән яисә карагай агачыннан гына ясалган сал калыкмый, бата. Андый салларны пароходчылык идарәсе дә кабул итми. Буларның барысы да күптән билгеле инде, диде Бәдри ага, баш инженерның сүзен бүлеп. Ләкин шуны да онытмаска кирәк. Дәүләт тарафыннан план бирелдеме? Димәк, ул белеп бирелгән. Бирелдеме инде? Аны үтәргә дә, саллау өчен урын табарга да ярдәм ителер. Берничә җирдән бер юлы, дөрес, әлбәттә ярдәм итәрләр дигән авазлар ишетелде. Ләкин баш инженер бирешергә уйламый иде әле. Киресенчә, үзе һөҗүмгә күчә башлады.
Нинди ярдәм көтәсез сез? Соң бит һәрбер эшкә реаль карарга кирәк. Ул ярсып директор ягына борылды. Аңлагыз, наконец, закон каршында дәүләт планын үзүчеләр булып алар түгел. Ул кабинетта утыручыларга күрсәтте. Беренче чиратта без басачакбыз. Да. Бүредән курыксаң, урманга барма. Сәйфиев янаган тавыш белән: "Карагыз аны, бу мәкальләрнең бик кыйммәткә төшүе бар", диде. "Куркытмагыз. Соңыннан үкенерлек булмасын, ишетегез аны." Бәдри ага таный алмаслык булып үзгәрде. Беркемнең дә әле аның шундый үз сүзле, кызу кеше икәнлеген күргәне юк иде. Директор үзен кулга алырга тырышып дәвам итте. "Безнең биредә күпчелегебез коммунистлар." Ул ярдәм көткәндә як-ягына каранып алды. "Ничек соң, иптәшләр, без бу планны чыннан да үти алмабыз микәнни?" Бүлмәдә шау-шу күтәрелде. "Димәк, үтеп чыга алабыз?" Баш инженер тәмам ярсыды, хәтта кычкырып җибәрде. "Тавышка куймыйсызмы тагын?" "Кирәк булса, тавышка да куярбыз", диде Бәдри ага, мөмкин кадәр үзен тынычрак тотарга тырышып. Ул урыныннан торды. Аның куллары җиңелчә генә калтырыйлар иде. Директор үзенә төбәлгән дистәләрчә күзләрне күрде. Алар бар да аның актык сүзен көтәләр иде. Ул һәрбер сүзенә басым ясап: "Дәүләт тарафыннан бирелгән план һичшиксез үтәлергә тиеш. Аны үтәү безнең өчен закон. Шик юк, иптәшләр, без быелгы планны да уңышлы башкарып чыгарбыз", диде. "Дөрес, һичшиксез башкарып чыгарбыз." Сәйфиев түзмәде. Урындыгын дөбердәтеп урыныннан торды һәм тешләрен кысып каш астыннан гына директорга карап, чөйгә эленгән плащын йылкып алды да ишеккә таба юнәлде. "Карап карарбыз, ничек үтәрсең икән", диде ул, чыгып китешли. Аның бар көченә ишекне шыпылдатып ябуыннан тәрәзә пыялары шыңгырдап калдылар. Нияз киңәшмәнең бетүен дә көтеп тормыйча чыгып китте һәм көлемсәрне каршы алу өчен тимер юл перронына таба юнәлде. Анда ниндидер бер егет киләп сара иде инде. Күрәсең, ул да кемнедер көтә иде. Ул көнне поезд соңгарак калды. Перрон тирәсендә үсеп утырган яшь кайын кәүсәләре ак ефәккә төрелеп үтәдән үтә күренгән шикелле ерактан ук җемелдәп торалар. Тирә-якта көз хакимлек итә. Агачлар кызыл, сары, кызгылт сары яфраклар белән бизәлгәннәр. Кайбер яшь каяннар гына күрше карасу яшел чыршыдан үрнәк алган кебек, үзләренең яшеллекләрен саклап, әйтерсең лә көзгә бирешмәскә телиләр. Ләкин алар да үзләренең нәфис, саф яшеллекләрен югалтканнар инде. Көзнең кырыс кагыйдәләренә буйсына башлаганнар. Әле күптән түгел генә явып үткән яңгырның алтын йөгертелгән яфракларга кунган тамчылары, болытлар арасыннан кыска гына вакытка күз кысып куйгалаган кояшның саран нурлары астында асыл ташлар кебек ничәмә төрле төсләргә кереп җимелдиләр. Яңгыр белән мул сугарылган дымлы җир өстеннән бөркелеп пар күтәрелә. Байып килүче кояшның кыйгач нурлары белән өртелгән табигать авыр йөктән арынып ничектер иркен сулыш алган кебек булып күренә иде. Кайын кәүсәләренә чак кына сизелерлек булып алсулык йөгерде. Кояш тәмам байыды. Аңа алмашка тирә-якта электр утлары кабындылар. Якынлашып килүче поездның кычкыртуы ишетелде. Ниндидер эчке бер дулкынлану белән көлемсәрнең урманнан кайтуын көткән Нияз, поезд якынлаша башлагач, гаепле кеше сыман читкәрәк китте. Вагоннарның берсеннән поездның туктавын да көтеп тормыйча бер кыз сикереп төште. Кемнедер көтеп торган баягы егет йөгереп килде дә кызны култыклады. Алар тор сукмак буйлап әкрен генә ачыклыкка таба атладылар. Егет өстендәге пиджагын салып, кызның җилкәсенә каплады. Урманнан кайтучылар вагоннардан төшү белән тирә-як җанланып киткәндәй булды. Паровоз вагоннарны калдырып кычкырта-кычкырта маневр ясый башлады. Яшьләрнең шаярышып көлүләре яңгырап торды. Яшьләр белән бергә Көлемсәр дә вагоннан төште. Очрашу Нияз көткәнчә булмады. Көлемсәр аны күрү белән адымнарын әкренәйтте һәм вагоннан бергә төшкән иптәшләреннән чак кына арткарак калды. Сез ничек биредә? Кемне көтәсез, диде ул. Көлемсәрнең шундый битараф сораулар бирүе Ниязны аптырашта калдырды. Ул ничек җавап бирергә дә белмәде. Сездән башка кемне көтим соң димәкче иде дә тыелып калды. Бары тик
Бик соң кайттыгыз дип кенә әйтә алды. Көлемсәр озынга сузмыйча гына соңга калуының сәбәбен аңлатып бирде. Урманда да агач әзерләүнең көзге-кышкы планы мәсьәләсенә кагылышлы җыелыш булган икән. Алар перроннан үтеп поселокны каплап торган куе агачлыкка керделәр. Биредә тынычрак та, караңгырак та. Бары тик урыны белән агачлар арасына үтеп кергән яктылык кына аларның күзләрен кытыклый иде.